Яңа елга яңа ФАП Торачы авылы халкына яраткан бәйрәм зур бүләк алып килде. Саулык саклау милли проекты шикләрендә монда медицина санитария ярдәмен күрсәтү системасын яхшыртуга юнәлдерелгән өр-яңа модульле фельдшерлык-акушерлык пункты ачылды. Әйтергә кирәк, 1 ел эчендә Исәмәт авыл биләмәсендә 3 яңа ФАП сафка бастырылды. Язга чыкканда иң тәүдә капиталь ремонттан соң Исәмәттә медицина пунктын кабул иттеләр. Җәй көне Җәйләү авылы модульле ФАПлы булды, ә кыш җиткәч инде шундый ук шатлык Торачыга да килеп төште. Шатлыклы тантанага бар авыл халкы дәррәү җыйналды. Аларның куанычын район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, районның баш табибы Рәзидә Агатауллина да уртаклашырга килде. Әлеге медицина пунктына тик профилактик чаралар артыннан гына йөрүләрен, сәламәт булуларын теләде. Дорогие торачинцы, сегодня у нас очередное праздничное событие, которое мы планировали и ждали в этом году. Очень рады, что в этот год мы уложились и не отложили на весну следующего года. И это модульный ФАП, который построен в рамках национального проекта, который у нас курирует Владимир Владимирович Путин. И на следующий год мы также планируем эту работу продолжить еще в 2 деревнях, Ибрагим и Уяндык. И Крутевка у нас строится, там кирпичное здание. Но в этом году добро пожаловать, и чтобы вы радовались этому. Мы вместе с вами, что условия работы для фельдшера хорошие, а вам условия для того, чтобы получать медицинскую помощь. Живите дружно, не болейте и приходите только на профилактические мероприятия. Бұл жерге отыртқанға ауылның ортасына отыртасы келейді. Тегесі тауға да мінерге жойсызырақ кебек стойылды өзімізге шуңа мына мында қойғаш. Бір жойсыз жерде жоғалды, и жейгілікке енді задача тұра мотор етіп ейлендіріп аларға. Құймасы қап қаса білән стоянкасын ішлерге мына мында ебәтләп атсып айтып. Освещениесін қойырға мына шу фельдшер пунктты төбіне яп-япта болсын үшін. И қыздарға оңашы төпшілерге мотор етіп. Барығызға да исәнлік еменлік, сәлемәтлік тілейім. Действительно, ағаш здание жылы да искірген мені орны, бары орны жайсыз бетінде бек бар. Леваштағы арқалар абилар көпшілік. Соңа біздің обращение болды бетінде район администрациясына здравоохранениеға дегендей, олар біздің шушы сұрауға ризалаштылар, қаршы келмеділер. Оларға балық ішімден, өзім ішімден зор рахмет. Айтыра керек енді біздің биылғы жылына бұл 3-ші фельдшер пункты дегенде Исәмәтті сельсовет зданиясына барғандарыңыз бардыр. Бек мотор етіп аштық. Язғылыққа ремонтлап бітірдің, жылай? Язғылыққа ремонтлап бітірдік. Соңа 1 ел ішінде 3 пункт аштық. И әйтәсі келейінді шу пункт мәселесі көп елларға проблемадан сниматысы итілгендір деп әйтәсі келейінді. Ләкин бәләкәй генә авыл булса да, Илеш районына үрнәк итеп күрсәтерлек йөзек башларыдай эшләре бар Торачы авылының. Шуннан да, кемнән генә сорасаң да, яшәү өчен, безнең көн күрешебез өчен бөтен шартларда тудырылган кебек Торачы авылында. Яркиле халык ничегә яши, бездә шулай яши кебек без. Элегенде киен тәбләрне сагынып суга барган чакларны искә тотсак та, ләкин безнең киен тәблә суга барыр вакытыбыз юк кебек һәрберебезнең өендә безнең су. Урамаша ничек итеп атлап чыгарга теге якка икән дип уйлап торсак та, хәзер безнең юлларыбыз яхшы. Иртә таңнан торып, утынга чыгып йөгермибез, безнең өебездә газ яна. Шулай булгач, башка халык ничек яши, без дә шулай яшибез. Безнең сезнең белән менә шулай итеп җыелып, яңа гына күперне ачкан идек. Юлларыбызны кабул иттек шулай. Һәм менә бүген без тагын сезнең белән җыелдык, үзебезнең авылда ачылачак модульле ФАПны ачырга. Пунктыбыз булды безнең, бик яхшы эшләп килде. Канәгать кебек булды. Ләкин мондай зур мотор авылдан кем атка сугарга җөрьәт итәрсең. Шулай булгач, безне уйлап, авыл халкын уйлап, шундый яңа елга 2020 елга матур ФАП бүләк иткәнегез өчен район җитәкчесенә, үзебезнең врачыбыз Гатауллина Рәзидә Халиловнага, үзебезнең җитәкчебез Илшат Сабирян улына һәм менә шушы пунктны ачуда, эшләүдә аз гына булса да өмәлләр ярдәме белән ярдәм иткән үзебезнең авыл халкына бүгенге бәйрәмдә зур рәхмәтебезне җиткерәсе килә. Киләчәктә таза булыгыз. Менә шундый бәләкәй генә авыллардагы халыкларның тормышын тагын да матурлар өчен менә шундый зур эшләр башкарыгыз.
Bismillah дип әйтеп. Ал тасманы кисү хокугы авылның иң хөрмәтле һәм өлкән кешеләренә тапшырылды. Арытаба авыл халкы өр-яңа медпунктка кереп, иркен уңайлы кабинетларны карап чыкты. Әйдә бисмилла дип әйтеп сезнең арттан керәбез. Заходите. Әйдә керәйгә. Әйдәгез керәбез, карап чыгабыз. Бисмилла итеп күрәбез. Кірмейсіз мені, ейді. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayır. Авыл халкының сәламәтлеге сагында тәҗрибәле һәм игътибарлы фельдшер Кадрия Мәгъдәнова тора. Яңа эш урынында барсында кирәгенчә оештырып, шул сәгатьтән үк ул торачулыларны кабул итәргә тотынды. Evet davleniyem, özür kızga sikse. Şuşu avulda neden 14-cü yıldan beri işley başladım. 6 yıl işleyim. Yanvarda 6 yıl bula. Benim участокта %20 kişi indi. 13 balalar. Мен мында үйлерге патронажга йөрим, медпунктка процедураларга йөриләр. Врачлар авылга килгәндә шунда приемга киләләр. Авылның кап уртасына урнашкан яңа бина барлык заманча таләпләргә җавап бирердәй итеп, халык өчен уңайлы, якты һәм җылы итеп эшләнгән. Монда кабул итү, вакцинация, төрле медицина процедураларын үткәрү өчен махсус бүлмәләр булдырылган, бар кирәкле яңа җиһазлар кайтарылган. Кадриядән без бик канәгать идек. Аңа шушы яңа пунктка күчүенә бик нык рәхмәт. Моны оештырган кешеләргә шушылай итеп, шушылай яңа пунктта әйбәт итеп эшләсен, исән-имин булып, барыбызны шулай ничек итсен. Без аңа мохтаҗ инде, төн дип тормай, көн дип тормай, һәр вакыт килә. Укулларны казап йөри, урамда йөри алмаганнарыбызга инде, йөри алганнарыбыз пунктка барабыз. Әйбәтгә килә. Шулай итеп йөрибез инде. Аңа рәхмәт үзенә. Яңа медпунктны карап чыктыгызмы? Тормыш адымы сезгә? Шул хәтле Үзең яшәргә була дип торабыз бит әле. Сыенып. Бу безгә яңа ел алдына зур бүләк булды инде ул халык өчен. Җыелып әйбәтләп агач тотабыз инде. Тау җитенә ярам әйбәтләп. Без кыймасын бирәбез әйбәтләп сездән агач. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.